Хәйерле иртә Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Идел Кыямов. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Питрәч районының Көйек бистәсендә мәктәп төзү өчен 2 атна эчендә проект әзерләргә кушты. Богородская һәм Салмыша бистәләренә йөреп уку өчен балаларга юлда шактый вакытны әрәм итәргә бик иртән торырга туры килә. Өстәвенә бу мәктәпләрдә урыннар да җитми. Яңа мәктәпнең урынын билгеләгәннәр, ул 1224 укучыга исәпләнгән. Моңа кадәр ата-аналар мәктәп төзү кирәклеге турында тиешле органнарга да язганнар. Җәмәгать тыңлаулары вакытында социаль челтәрләр ашада проблеманы кузгатканнар. Мәктәп төзелешен президент шәхси контрольдә тота. 18 мартта Татарстан Дәүләт Советының 20-нче утырышы була. Парламент президиумы шундый карар чыгарды. Көн тәртибенә 20дән артык мәсьәлә тәкъдим ителде. Эшмәкәрләрнең хокукларын яклау буенча вәкаләтле вәкил һәм балалар омбудсмены докладлары тыңланачак. Парламент комитетлары фикер алышу өчен 11 закон проектын әзерләгән. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин экспертлар советының ролен билгеләп үтте. Алар парламентның барлык 8 комитетында эшли. Закон проектларын әзерләүгә тармакларның тәҗрибәле белгечләре җәлеп ителгән. Кадрлар барысында хәл итә. Минзәләдә сәнәгать, авыл предприятиеләре, мәктәпләр һәм социаль өлкә өчен белгечләр әзерләү турында фикер алыштылар. Татарстан Дәүләт Советының мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр буенча комитеты депутатлары шәһәр мәктәпләрендә һәм балалар бакчаларында заманча мәгариф технологияләре белән танышты. Чувствуйте себя как дома. Шатлык балалар бакчасына йөрүче нәниләр кунакларны каршыларга махсус әзерләнгән. Идел буе халыклары мәдәниятен өйрәнгәннәр, биюләр куйганнар. Кичкенәдән балаларны күп телләрне белергә өйрәтү мәгариф учреждениеләре эшчәнлегендәге төп юнәлешләрнең берсе. Миша, ничек итеп җавап бирәсең? Мин сикерәм. Алиса? Куян йоклый. Менә бу рус телле төркемгә йөрүче нәниләр татарчада сөйләшә алалар. Депутатлар тематик күнегүләр белән шахмат зонасында бәяләде. Комитет рәисе Айрат Зарипов балаларның осталыгына үзе дә инанды. Гимназия укучылары да сокландырды. Инглиз телен Кембридж системасы буенча өйрәнәләр. Сынны сәнгать белән шөгыльләнәләр. Әсәр театрына йөрүчеләр чын актерлар кебек уйныйлар. Профессиональ кадрлар әзерләү буенча комитет утырышы Минзәлә педагогика көллиятендә үтте. Хәзер көллият мәгариф өлкәсендә зур ресурс үзәкләренең берсе. Булачак мөгаллимнәр эшче һөнәрләре дисциплиналары, физкультураны, телләрне, әйләнә-тирә мөхит фәннәрен укыту, робот техникасы буенча сәләтләрен күрсәтте. Бу безнең инде республика күләм. Безнең президентыбыз Рөстәм Миңнехановның фикере буенча гамәлгә ашты. Тәкъдиме буенча һәм минемчә бу ресурс үзәкләренең киләчәге бик зур һәм алар әлбәттә үрсергә тиешләр. Булачак эшче һөнәрләре вәкилләре, инженер-механиклар ресурс үзәкләрендәге һәм предприятиеләрдәге заманча җайланмаларда осталыкларын чарлыйлар. Башлангыч мәктәпкә укытучылар әзерләбез, тәрбиячеләр әзерләү процессы безнең 2 телдә алып барыла һәм киләчәктә дә инде бу юнәлештә төрле чаралар ярдәмендә бу юнәлештә эшләүне дәвам итәчәкбез. Дәүләт Советы депутатлары Минзәлә Татар дәүләт драма театрында да булдылар. Театр музеен карадылар. Артистлар пандемия шартларында да тиешле таләпләрне үтәп, яңа спектакльләрне сәхнәләштерәләр. Фәнис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары, Минзәлә районы. Чаллыга җәмәгать транспорты буларак автобуслар кирәкме? Пассажирлар, йөртүчеләр шушы четерекле сорауга җавап эзли. Чыгымнар акланмый, көн азагында хәтта ягылук салырга да акча калмый. Көн кадагындагы проблеманы ничек хәл итәргә тырышалар? Бу хакта киләсе язмада. Күп пассажир сыйдырышлы маршрутлар җитми дип зарлана Чаллы халкы. Берничә ай элек юлларда зур автобуслар йөри башласа да, алар җитешми. Бигрәк тә Мәләкәс аръягы микрорайонында яшәүчеләргә кыен. Яңа микрорайонда балалы яшь гаиләләр күп. Коляскалар салонда күп урынны ала. Автобусы всегда полные были здесь, большие. Но маленькому и сейчас с ребенком не совсем удобно, потому что на руки посадить места нет, не хватает и не помещаемся.
Ни өчен соң зур автобуслар уңайлы түгел? Йөртүчеләр сүзләренә караганда, көн ахырына хәтта яулык салу өчен акча да җитми. Зыянга эшләргә туры килә, диләр. Микроавтобус йөртүчеләр дә шуннан зарлана. Слабенько сейчас, после коронавируса-то этого. Хватает мест? Хватает. Барлык маршрутларда да шундый авыр хәл түгел. С 6 до 7 вот хороший график такой, когда много людей. Потом бывает с 4 до 6 вечера. На остановках нормально люди стоят, все успевают залезть, выйти, все выходят нормально. Шарлы пассажир йөртүчеләре аз кеше сыйдырышлы маршрутларны киметеп, зур автобуслар санын арттыру турында уйлана. Бу җәмәгать транспортының рентабельлеге проблемасын хәл итәр иде, диләр. Әмма моның тискәре яклары да бар. Пассажирларга автобусларны 30-40 минут көтәргә туры киләчәк дигән фикерне пассажирлар йөртү ширкәте җитәкчесе Николай Тятюшкин әйтә. Проблеманы җәйгә салу турында уйланалар. Фанис Мөхәммәтов, Диана Малярова, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Алабугада татар теленә өйрәтү курслары ачылды. Ул әлифба китабы белән танышудан башланды. Дәресләрне Казан Федераль университетының Алабуга институты педагоглары алып бара. Курсларга 270 кеше язылган, һәр төркемдә 15 кеше шөгыльләнә. Укулар 3 айга исәпләнгән. Оештыручылар әйтүләренчә, курсларга язылу дәвам итә. Аны тәмамлаучылар ахырдан имтихан тапшыра. Аларга телне белү дәрәҗәсен күрсәткән сертификатлар бирелә. Казанда соңгы елларда гына да күп балалы гаиләләр саны 14 меңнән артып киткән. Моны белгечләр республикада күп балалы гаиләләр өчен каралган махсус программалар булу белән аңлата. Әмма ни кызганыч, гаиләдә сәламәтлеге шикле балалар тууда елдан-ел арта. Чагыштыру өчен 2015 елда республика күләмендә 14 мең ярым булса, хәзер 16 мең тирәсе. Бу саннар артында кешеләр, гаилә язмышы. Нәкъ менә шундый четерекле язмышлы һәм күп балалы гаиләләргә Татарстанда һәр вакыт ярдәмгә әзер оешмалар бар. Шуларның берсе НОС фонды 30 елдан артык ярдәмгә мохтаҗ гаиләләр өчен төрле чаралар үткәрә. Бу юлы НОС фонды кунаклары Теләче һәм Кайбыш районы әниләре. 700 кешеләр шундый бөтен туганнар кебек инде. Менә бүген алар килделәр, спектакльдә карарлар, и рәхәтләнеп чәй эчерләр. Кәрим Тинчурин театры белән берлектә күп балалы һәм мөмкинлекләре чикле балалар тәрбияләүчеләргә күчтәнәчле бәйрәм оештырылган. Сез беләсез, мин балаларым, мин ике инвалид бала, берсез укый алмый, яза алмый, ни эшләтәсең? Һәрбер нәрсәнең үз кешенең үз тормышы. Үзара аралашып, киңәш табыш итеп алган әниләргә бушлай спектакль карау мөмкинлегеннән тыш бәйрәм бүләкләре дә тапшырылды. Әлеге изге гамәлне Нурания ханым хәләл җефете Әсхәт белән башкара. Шуңа ишарәләп аларның үзләренә дә Теләче районыннан килгән әни әнә шундый сувенир бүләк итте. Безнең язмышларга битараф булмаган яхшы кешеләр бар ул дип оештыручыларга чиксез рәхмәтләрен җиткерде очрашуга килгән әниләр. Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстанның төп байлыгы эшчән халкы. Республикабызда барлыгы 43 район бар. Аларның һәр берсе Татарстан үсешенә үз өлешен кертә. Һәр кайсы үзенчәлекле тарихка ия. Быел Түбән Кама районы оешканга 60 ел, ә Тукай районы тиздән 45 еллыгын бәйрәм итәчәк. Әлеге күркәм юбилей һәм Татарстанда игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан 13 март көнне Тукай районының Сәмәкәй авылында музыкаль шигъри кичә оештырыла. Тулырак мәгълүмат киләсе язмада. Авыл тамашачысы өчен озак вакыт үз чикләүләр белән концерт карау мөмкинлеге кимегән иде. Шуңа да Казан артистлары катнашында үткәрелгән музыкаль кичәләр зур кызыксыну уята. Район юбилеена багышланган бәйрәмдә татар, рус, чит ил классикасы тәкъдим ителә. Аеруча шигъри сүз һәм халыкчан җырлар аша телебезнең ахаңын, моңын яңартырга максат куйган оештыручылар. Туфрагында иген үстерергә дәвам итеп, нәсел мирасын мин бит тиеш идем. Кичер мине, газиз авылым. Йылый-йылый сука сүрде кырда мәктәп яшендәге малайлар.
Фәнис Яруллин, Роберт Миңнуллин, Фәнил Гыляжев, Илдус Гыляжев, Әмир Камалиев, Рыкаил Зайдулла әсәрләре башкарыла дип уртаклашты чараның сценарий авторлары Идел һәм Илдар Кыямовлар. Музыкаль шигъри кичә «Җырларымда җир суым» дип атала. Керү ирекле. Гөлназ Ибраһимова, Наилә Нәҗипова, Татарстан яңалыклары. Апрельдә Камал театры традицион гастрольләр белән Шулман Оръягы районнарына китә. Бер атна дәвамында Минзәлә, Чаллы, Әлмәт шәһәрләрендә соңгы сезоннарның иң яхшы спектакльләре күрсәтелә. Алар арасында тамашачылар яратып өлгергән Мендәр әкияте, Өйләнәм нуктатат, Санаулы кичләр, Сагынырсызмы, Хуш авылым һәм Сүнгән йолдызлар спектакльләре бар. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Ял көннәре күңелле һәм файдалы үтсен. Исән-имин булыгыз.